Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Алар өчен авырлыкларына өстәлгән һәр грамм яшәүгә өмет дигән сүз. Әлмәттә җитлекми туган балалар көне билгеләп үтелде. Бу сабыйлар әниләренә генә түгел, аларның һәр сулышлары өчен җаваплы булган табибларга да рәхмәтле. Әлмәт полиция бүлеге хатын-кызларга һөҗүм итү турында 2 гариза кабул иткән. Һөҗүм итүче турында нәрсә билгеле? Ноябрьдә яңа ел кәефе. Әлмәттә кар яву нәтиҗәләре белән ничек көрәшәләр? Атна башы шәһәр халкы өчен борчулы булып чыкты. Шәһәрнең онлайн төркемнәрендә хатын-кызларга һөҗүм итүче тәбәнәк буйлы яшь кеше турында хәбәр таралды. Әлмәттә яшәүче хатын-кызлар әлеге язмалар астында үз комментарийларын калдыра. Алар башка очраклар турында да хәбәр иттеләр. Хәзер полиция бүлегендә зыян күрүчеләрдән 2 гариза бар. В настоящее время сотрудники полиции устанавливают возможных свидетелей очевидцев происшествия, проводятся все необходимые мероприятия по установлению личности мужчины, причастного к происшествию. Все материалы переданы участковым полномоченным. Хукук саклау органнары полицияга шунда ук мөрәҗәгать итү яхшырак дигән фикердә. Әгәр дә берәрсе моңа охшаш хәлгә эләккән икән, ул тәртип сакчыларына ярдәм итә ала. Бүлеккә шәхсән килергә яки дежур частина шалтыратырга кирәк. Адрес һәм телефон экранда күрсәтелгән. Сишәмбе төнендә Әлмәттә 30 см кар яуган дип хәбәр итте юлчылар. Чын кышны шәһәрлеләр ничек каршы алдылар, ә коммуналь хезмәтләр аның нәтиҗәләре белән ничек көрәшә? Әлеге сорауларга җавап сюжетыбызда. Мияссәрә Җиһаншинаның иртәсе Ленин урамындагы 108-нче йорт ишеге алдында башланды. Урам җыештыручылар һәм башка коммуналь хезмәтләр өчен кыш иң кайнар чор. Юлчылар өчен дә. Шәһәр автомобиль юллары идарәсе мәгълүматлары буенча сишәмбе төнендә 30 см кар яуган. Хезмәтләр җаваплылыгында 350 км озынлыктагы шәһәрнең эчке юллары, 150 км тротуар һәм 118 км велосипед юллары. Юлчылар тәүлек әйләнәсе эшлиләр. Ночью работало у нас порядка 15 единиц техники и около 8 человек рабочих по уборке снега. По уборке снега проезжей части. На сегодняшний день днем в городе Альметьевске по уборке снега работает 25-27 единиц техники. Әлегә популяр һава торышы онлайн хезмәтләре җомгадан шимбәгә каршы төнне иң салкын булыр дип вәгъдә итә. Төнне синоптиклар -17 градуска кадәр салкын булуын фаразлый, ә шимбә иртәсендә +1 градуска кадәр җылыту һәм юеш кар көтелә. Ноябрь айында ел сайын вакытыннан алда туган балалар көне билгеләп үтелә. Бу уңайдан балалар хастаханәсе хезмәткәрләре, нәни пациентлары һәм аларның әти-әниләре белән очрашты. Тулырак сюжетыбызда. 17 ноябрьдә вакытыннан алда туган балалар көне билгеләп үтелә. Бу көнне балалар хастаханәсендә бәйрәм рухы хакимлек итте. Анимация, уеннар, музыка һәм тәмтумнар – булар барысы да нәни пациентлар һәм аларның әти-әниләре өчен. Икенчеләрнең хәтерендә гомерләренең авыр чоры мәңгегә уелып калган. Илдан Аюповка 2 яшь ярым. Ул балалар бакчасына йөри һәм яшьтәшләре белән бер тигез үсә. Сабый 32-нче атнада 1 кг 730 грамм авырлыкта туган. 2 атна реанимациядә үткәрә, аннары патология бүлегенә күчерелә. Когда он лежал, он был совсем один. Все, как говорится, все для него было. Его даже мечеты называли «Султан наш», потому что все внимание только ему. Было, конечно, очень тяжело морально для нас, но справились, преодолели. Статистика буенча балаларның якынча 6% җитлекми туа. Хәзерге вакытта бүлектә 3 яңа туган бала бар. Аларның иң кечкенәсе 1 кг 400 грамм авырлыкта. Ул 32 атнада туган. Мөдир сүзләренчә, әлеге бүлек аша елына уртача 200-гә якын бала үтә. Зәйнең Маск-Сети волонтерлары коллективы беренче юбилейларын билгеләп үттеләр. Төркемгә 1 яшь тулды. Бу вакыт эчендә алар махсус хәрби операция зонасына 1000 маскировка шелтәре җибәргәннәр. Зәй ир-егетләренең беренче партиясе Луганск һәм Донецк халык республикалары территорияларын якларга китү белән волонтерлар беренчеләрдән булып ярдәм эшенә кушыла. Һәм хәзер бу төркем ватанны саклаучыларның алыштыргысыз тылы.
строго уже у нас с 7 утра приходят одни паучки, к 10 у нас приходят другие, к 12. И вот так вот весь день и до 9 вечера здесь стабильно люди есть. Ой, своим паучкам я хочу сказать огромную благодарность, низкий поклон. Әлеге төркемнең маскировка шелтәрләре яхшы сыйфаты белән аерылып тора. Моны хәрбиләрдән ирешкән дистәләгән рәхмәт сүзләре дәлилләп тора. Хәзер инде бөтен район буенча маскировка шелтәрләре үрү нукталары бар. Алар Яктыкүл, Сармашбаш, Налим, Шипки, Лузи, Корман авылларында, Мирный һәм Зәй микрорайоннарында урнашкан. Зәйнең Маск-Сети төркеменә патриотизм һәм актив гражданлык позициясе өчен район җитәкчелегеннән иҗтимагый оешмалардан рәхмәт хатлары тапшырылды. Кушылырга теләүчеләрне волонтерлар үз сафларында көтәләр. 3 тапкыр пычак белән кодаган, шуларның берсе үлемгә китергән. Шулай итеп, ике кеше арасындагы мөнәсәбәтләргә нокта куела. Нәтиҗәдә хатын кызга 15 елга кадәр иректән мәхрүм итү яный. Җинаять эше шәһәр судында каралган. Утырышның темасы Шевченко урамындагы тулай торакта яшәүчеләрнең авыр көнкүреше һәм тормышы турында чираттагы тарихы. Эш материалларынан күренгәнчә, бу йортларның берсендә рәхимсез үтерү булган. Җинаять шәхси дошманлык нәтиҗәсендә кылына. Моңа кадәр ират белән хатын-кыз спиртлы эчемлекләр куллана. Гаепләнүче тормыш иптәшенә 3 тапкыр пычак белән кодаган. Берсе уң үпкәсенә туры килә һәм бу аның үлеменең сәбәбе була. Яклаучы һәм гаепләнүче килмәгән шаһитларны сорап мөрәҗәгать итә. Аларның барысы да киләсе утырышларга килсен өчен суд тәнәфес алды. Натюрмортлар, әкияти картиналар, коллажлар, әйберләрнең һәм җиһазларның дизайнерлык бизәлеше. Буларның барысында Лениногорскийның рәссамы Наталья Староженко ясый. Останың юбилеена туган як тарихын өйрәнү музеенда аның «Өндәге төш» дип исемләнгән күргәзмәсе ачылды. Наталья Староженко үз эшләрен жанр кануннарына карамыйча иҗат итә. Ул үзен төрле техникада сынап карый, экспериментлардан курыкмый, яңа алымнар һәм формалар эзли. Это все, что угодно. Там может быть и акрилы, карандаши, и гелевые ручки. Вот что в голову придет, то можно использовать. Рәссам гади әйберләрне чын эксклюзивка әйләндерә. Берничә ел элек ул сумкаларга рәсем төшерү белән мавыга башлый. Наталья Староженко җиһазларны реставрацияләү белән дә шөгыльләнә. Аларга борынгы стиль өсти. Күргәзмә кунаклары останың куллары белән ясалган нәфис һәм кабатланмас бизәнү әйберләренә сокланып карадылар. Какая молодец, она все техники и прикладной плюс еще, это вообще безумно здорово. Наталья Староженко балачактан Лениногорск шәһәрендә яши. Ул Тәтешле авылында туган. Музыкаль сәнгать педагогия училищесын һәм Мәскәү педагогия университетының рәсем сәнгате бүлеген тәмамлый. Лениногорск сәнгать мәктәбендә педагог 3 предприятиедә рәссам булып эшли һәм параллель рәвештә иҗат итә. 2015 елда ул Татарстан рәссамнар берлеге әгъзасы итеп кабул ителә. Наталья Староженконың күргәзмәсе белән 2 декабрьгә кадәр туган як тарихын өйрәнү музеенда танышып була. Лениногорскийның юность спорт комплексында төрле яшьтәге спортчылар арасында бадминтон буенча чемпионат үтте. Биредә иң яхшылар исеме өчен көрәштеләр. Яхшы физик һәм техник әзерлек, стратегия бу ярышларда катнашучыларның төп күрсәткечләре. Спорт майданчыгында 40 бадминтончы җыелды. Ярышлар 3 яшь категориясында узды. 35 яшькә кадәр, 50 яшькә кадәр һәм 50дән соң. Катнашучылар арасында тәҗрибәле спортчылар да, әлеге спортка яңа килешүләр дә бар. Әмма моңа карамастан беренче минутлардан ук чын көрәш башлана. Ярышлар тәмамланганнан соң һәр категориядә җиңүчеләрне һәм призерларны медальләр һәм грамоталар белән бүләкләделәр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.